быелгы форумнан үзегез өчен нинди яңалык алдыгыз, ниндидер тәҗрибәме? Гомумән сезнең өчен быелгы форум нәрсәсе белән файдалы булды? Дөрестән дә менә мин инде мәгълүмат кырында, татар мәгълүмат кырында хәзер 30 ел хезмәт итәмен. Үзебезнең татар милләтенә, татар халкына үземнең белгәнемне һәм кешеләрнең белгәнен җиткерергә тырышамын, тәҗрибә белән уртаклашабыз. Дөрестән дә менә һәрбер очрашу үзе ниндидер дәрес ул. Чөнки хәтта менә кичә очрашкан блогерлар белән дә аларның сүзләрен тыңлап, аларның ничек эшләгәнен ишетеп, үземә шулай ук фикерләр туплап кайтамын. Дөрестән дә без күбрәк очрашырга тиеш безнең милләттәшләребез белән, авыллардагы милләттәшләребез белән. Чөнки аларда менә ул үзенчәлек сакланып кала. Әле телефон белән утырсалар да, инде телевизор карап утырсалар да, барыбер кешедә менә ул фикер йөртү һәм табиби самимилык сакланган һәм менә без аларны күрсәтергә тиеш дигән фикерне тагын үземә туплап куйдым. Менә сез бит инде һәр вакытта да безнең халкыбызга үзегезнең хәерле кич тапшыруын тәкъдим итәсез. Үзегезнең өлкәдәге татарлар тарихында, язмышында, аларның яңалыкларында җиткереп барасыз. Әйме геройларны табу ни дәрәҗәдә катлаулы һәм гомумән менә бу тапшыруларны эшләгәндә сезнең өчен нинди проблемалар барлыкка килә? Минем тема эзләү һәм геройларны табу бернинди дә проблема тудырмый. Чөнки барыбер инде хәзер әйтәм бит 30 ел дәврендә эшләп, инде кешеләр белән дә таныш, алар үзләренең танышларын, бәлки менә оешмалардан миңа мөрәҗәгать итәләр, менә безнең шундый кешеләребез, геройларыбыз бар дип. Һәм барыбер без бит төрле оешма җитәкчеләре белән дә эшлибез. Татар иҗтимагый үзәге, мәдәни, безнең милли мәдәни автономия бар. Һәм шулай ук Яңгыраш газетасы, менә әйтәләр бит инде бердәмлектә көч диеп. Менә шушы бердәмлек эшебездә геройлар табу, тема табу, ул бернинди кыенлыклар тудырмый. Кыенлык менә нәрсә дип әйтим, хәзер безнең эшебездә барыбер команда булып эшләргә кирәк. Чөнки менә мин радиода әле үзем тапшыруны яздырып, аны чистартып, эфирга әзерләсәм, әмма телевидение тапшыруларын әзерләү бу яктан кыенлык тудыра, бер кеше генә моны эшли алмый. Команда булганда рәхәтләнеп эшләргә була. Чөнки барыбер хәзер кытлык шушы монтажлаучылар юк, шушы режиссерлар хәзер юк. Бигрәк тә безгә менә телне белмәгән, безнең милли хисне аңламаган кешеләр белән эшләү менә бу яктан кыенлык бар. Чөнки барыбер аларга минем белән эшләүчеләргә аңлатырга кирәк, җиткерергә кирәк. Минем тапшыруда нәрсә бирәсем килә. Шуннан чыгып инде оператор төшерә һәм калган эшләрне инде монтажер белән үзем эшләргә туры килә. Хәмидә, менә 30 ел журналистик өлкәсендә эшләү, тапшырулар эшләү, радиода эшләү, ул бит инде әйтергә генә бер уйлаганда җиңел кебек, әйме? Кай вакытта 30 ел эчендә эштән туйган вакытларда булырга мөмкин. Шулай да сезне менә матбугат тармагында, әйме, бу өлкәдә нәрсә тота? Иң беренче чиратта менә мин рус телендә эшли башлаган идем. Рус редакциясендә, рус радиосында, газетларга яза башлаган идем. Әмма менә мин үзебезнең татар телендә тапшыруларны әзерли башлагач, менә ул ниндидер бер горурлык. Син үзеңне милләтеңә кирәкле итеп хис итәсең һәм шул менә 30 ел шушы эшне башкарырга ярдәм итә дип уйлыймын. Бәлки инде кичкенәдән үк менә элекке бит ул зажигалкалар бар иде. Туташкан шуны тотып, менә мин микрофон итеп сөйләп, нәрсәдер маташкан идем инде, менә минем хәтеремдә ул. Бәлки менә шул да хәзер Аллаһ Тәгаләдән истән төшергәндер инде. Менә 30 ел буена шушы микрофон белән эшләп, кешеләрнең фикерләрен язып, ул кешеләрнең фикерләрен язып кына түгел, бит ул тапшыруны әзерләү түгел, һәрбер очрашудан үзең өчен нәрсәдер аласың һәм шуны кешеләргә җиткерергә тырышасың. Менә бәлки шушы
фикердә, мине үз эшемдә тотадыр да. Халкыңны яратырга кирәк, эшеңне яратырга кирәк. Ул вакытта гына менә бер дә авырлык килми һәм эштән китү турында уйлаганым юк.